Чыгарылышыбызны Дөресләү дәресләре сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүгенге дәрес басымнарны дөрес кую кагыйдәләре турында. Сәхифәне Ания Гыйбадуллина һәм Татарстан Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Ринат Сәфәров алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар! Дөресләү дәресләрен башлыйбыз. Бүгенге чыгарылышыбызның темасы басым. Татар телендә ул соңгы иҗеккә төшә дигән кагыйдә бар, ләкин бу кагыйдәнең искәрмәләре бик күп. Алар турында без даими белгечебез белән сөйләшәбез. Ринат әфәнде, исәнмесез! Исәнмесез! Бүгенге темага әзерләнгәндә игътибар иттем инде, ике җөмләнең берсендә басым берничек тә соңгы иҗеккә төшми. Аңлатып китегез әле. Э, татар телендә гомуми кагыйдә буенча чыннан да э, сүзләрдә басым соңгы иҗеккә төшә. Бу күбесенчә үзебезнең татар сүзләренә, үз тума сүзләргә, алынма сүзләргә кагыла. Ләкин татар басымы андый э, гади генә бер әйбер түгел. Ягъни бөтен сүзләрдә дә Э, соңгы иҗеккә төшә дигән сүз ул чыннан да һәрбер сүзне э, күз уңында тотмый. Э, бигрәк тә татар басымының үзенең үзенчәлеге бар. Безнең басым даими түгел. Ул хәрәкәтчән басым дип атала. Ягъни, мәсәлән, исемнәрдә, фигыльләрдә безнең сөйләшкән вакытта басымны соңгы иҗеккә төшерсәк, сүзләргә кушымча кушылган саен басымыбыз да соңгы иҗеккә күчә бара. Менә шул аның хәрәкәтчәнлеген күрсәтә. Менә басымның соңгы иҗеккә төшмәгән очракларын укытучылар, радио, телевидениедә эшләүчеләргә, әлбәттә, яхшы белергә кирәк. Ринат әфәнде, минем хәтта беренче сүзем үк исәнмесез дигән сүз. Ул искәрмә булып чыкты бит инде, әйеме? Әйе, бер уйлаганда искәрмә дип әйтергә була. Менә бу да соңгы иҗеккә басымны алмый торган сүзләр рәтеннән санала. Ринат әфәнде, иң күп очрый торган сүзләрне ачыклап киттек инде, кагыйдәләргә дә тукталыйк әле. Беренчеләрдән булып мин ча, чә кушымчасын әйтер идем. Бу иң еш куллана торган кушымчаларның берсе. Ул басымны алмый, рәвеш ясаган очракта ул басымны алмый һәм үзеннән соң басымны үткәрми. Менә шундый кызык әйбер бар безнең татар телендә. Мәсәлән, татарча, үзбәкчә, кешечә дигәндә ча кушымчасы басымны алмый һәм үзеннән соң үткәрми. Дай-дәй кушымчасы да үзенә басымны алмый. Ләкин ча-чә кушымчасыннан аермалы буларак, дай-дәй рәвешләр дә ясый ала, сыйфатлар да ясый ала, хәтта дай-дәй кушымчасы безнең фигыльләргә дә кушыла. Мәсәлән, энҗедәй, әзмәвердәй дигәндә ул исемнәргә кушыла. Әйткәндәй, күргәндәй, гаҗәпләнгәндәй дигәндә фигыльләргә дә ялгана. Бу бәлкем безнең билгеле бер интонация белән әйтүгә дә бәйледер әле шулай басым күчеп йөрүе, әйеме? Бу чыннан да интонациягә бәйле һәм күп кенә очракта безнең интонация белән басымны бутау бар. М, ме сорау кушымчасына аерым тукталырга кирәк. Ул бик борынгыдан килгән кушымча һәм ул бервакытта да басымны үзенә алмый. Без сораган вакытта м, мегә басымны төшермибез. Фигыльләрдә юклык кушымчасы да басымны үзенә алмый. Бу ма, мә һәм мый, ми кушымчалары турында, турында сүз бара. Ягъни килми, ашамый дип әйтү бик үк татарча булмый. Боерык фигыльләрдә беренче иҗеккә төшә дип беләм мин. Кагыйдә буенча дөресме ул? Беләсезме, боерык фигыльләр, фигыльләр турында минем рәсми дәреслекләрдәге кагыйдәләр белән бик фикерем уртак түгел. Чыннан да бер һәм ике иҗекле сүзләрдә алай итәргә була. Утыр дип әйтергә була, ят дигәндә ул болай да инде башка урынга төшә алмый. Ләкин өч, дүрт һәм күбрәк иҗекле фигыльләргә килсәк, анда бик э, кызык картина килеп чыга һәм ул бик сәер һәм ул бик татарча булмый минемчә. Мәсәлән, кабалан дигәндә Шулай дип әйтер, әйтергә бул, тиеш булабыз гомуми кагыйдә буенча. Тагын берничә генә э, очракка тукталып китәсем килә. Э, бу э, хәбәрлек кушымчалары. Хәбәрлек кушымчалары да шулай ук үзләренә басымны алмыйлар. Укытучымын, журналистсың дигәндә без шулай ук соңгы иҗеккә төшермибез. Һәм тагын бер ноктага гына тукталып китәсем килә. Бу шулай ук фигыльләргә кагылышлы әйбер. Фигыльләрдә зат кушымчалары да үзләренә басымны алмый. Килгәнсең, ашыйлар дигәндә, мәсәлән, без соңгы иҗеккә төшермибез басымны. Сәхифәбезнең азагында берәр нинди канатлы сүзгә аңлатма биреп китәргә сөйләшкән идек сезнең белән. Узган дәрестә ул кирәкле кишер яфрагы иде. Ә бүген нинди сүзгә аңлатма бирәбез? Бүген мин сезгә төкле аякларың белән дигән этикет җөмләсен әзерләп килдем. Ни өчен әзерләдем? Чөнки кайбер матбугат чараларында төкле сүзен төпле сүзенә алмаштыру күзәтелә башлады. Төкле сүзе ул аякка кидерелә торган амулет булган кайчандыр. Соңрак ул амулет үзе юкка чыгып, инде ыштан балакларына шул амулетны хәтерләткән әйберләрне тагып йөри башлаганнар. Ул инде бәла-казадан саклый, бәхет китерә дип аңлашылган. Һәм килен төшергәндә дә, димәк, кайчандыр безнең киленнәр төшкәндә аякларына әнә шул бизәнгечме, төке кигән булганнар инде каршы алганда, килен төшергәндә, төкеле аякларың белән хуш килдең дигән кебегрәк җөмлә мәгънә салынган. Гәрчә шулай да моның тарихы безгә билгеле. Минемчә, мондый әйберләрне үзгәртмичә сакларга кирәк. Уңышлы, хәерле дигән сүз инде, әйеме? Уңышлы, хәерле, бәхетле, әйе. Рәхмәт, Ринат әфәнде. Хөрмәтле телевизор караучылар, дөресләү дәресләренең бу чыгарылышы тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр.